Түбән Камада мафия уйынының татар версиясы узачак. Ковер яшьләр үзәгенең белгечләре Мәскәүдә Йылдызлы яңгыр исемле форумда катнашалар. Шуннан алар бер кочак яңа идеялар белән кайталар. Татарча мафия була. Популяр уен мафия ул хәзерге вакытта татарча була. Мафия уйынының татарча версиясын ковер яшьләр үзәгендә оештырачаклар. Бу идея татар яшьләре белән эшләүче белгеч Диана Ахуновага Мәскәүгә форумга баргач килә. Без инде Мәскәүгә бардык. Форумга, Йылдызлы яңгыр дигән форумга. Ул инде 2 көн барды. Анда бик кызык булды, чөнки анда төрле шәһәрләрдән татарлар, әмма дә төрле чит илләрдән. Мәсәлән, Швейцариядән бер егет иде, бер кыз Великобританиядан. Алар инде безгә сөйләделәр, ничек анда алар татар яшьләре белән эшлиләр, нинди анда чаралар үткәрәләр. Ул инде бик кызык булды. Белгеч форумнан бер капчык идея белән кайта. Аның теләге Түбән Кама татар яшьләренең көндәлек тормышын кызыклы итү, заманча уеннарның татар версиясын оештыру. Менә мин да Советта барып кайттым. Безгә менә бүтән кешеләргә футболкалар бирделәр, бейджиклар, ручка, анда браслет та бирделәр, сәләт дип аталган. Менә анда без палаткаларда яшәдек. Төрле мәйданчыклар да булды, дискотекалар да булды. Анда аталау кичке чара. Марат Мөхәммәтов Баки Урманчы гимназиясендә укып 36-нчы мәктәпкә күчә. Татар телен яхшы белгәч, аны сәләт лагерына җибәрәләр. Яшүсмер белдергәнчә, Түбән Камада татар яшьләре өчен кызыклы чаралар бик сирәк оештырыла. Булачак уеннар була, татар мафия, татар дозор, ирекле микрофон, төрле уеннар була. Шуңа мин бик шат, шуңа мин чакырып киләм. Бүтән дусларымны, туганнарымны килегез, бергәләшеп сөйләшербез. Хәзер активистлар бергәләшеп проектлар өстендә эшлиләр, яшермиләр. Әлегә ковер үзәгенә йөрүче татар яшьләре сирәк. Шуңа да алар югары сыйныф укучыларын, студентларны көтеп калалар. Татар яшьләренә кушылырга теләүчеләр ковер үзәгенә мөрәҗәгать итә ала.